Декабрь айы Юрий Гагарин кубогына үткәрелгән Олимпиада менән истәлекле. Олимпиада әле башланып кына тора. Фатима Мустафина исемендәге 20-нче Өфө кала башкорт гимназия укучылары ла әүдем катнаша. Гагарин кубогына арналган Олимпиада республиканың һәр мәктәп гимназияларында ел һайын үтә. Һәм быел ул 11-нче тапкыр оештырыла. Монда 1-нче класстан алып 8-нче класста укучылар катнаша ала. Олимпиада мәктәптә өйрәнелгән бөтә фәннәрне үз эченә ала. Әле монда укучылар информатика фәне буенча белемен тикшереп утыралар. Ни өчен был Олимпиадада катнашырга булдың? Бұл Олимпиадада катнашырга булдым, сөнки бұл Олимпиада Юрий Гагариндың. Ул Юрий Гагарин менән мин бик горурланам, шуңа ла бұл Олимпиадада катнаштым. Ә был Олимпиадага ничек әзерләндең? Һөйләп үт әле. Былтыргы элекке елдагы Олимпиадаларда карап, информатиканан шуларда өйрәндем һәм хәзер укып килдем, хәзер эшләйм. Юкка гына был Олимпиада тәүге космонавт исемен йөрөтмәй, чөнки унда катнашкан балалар Юрий Гагарин кебек яңа гыйлемгә ынтыла, яңа мөмкинлектәр аса, белемдәрен камиллаштыра ала. Ә был Олимпиадага катнашу һиңа нимә бирә? Мин был Олимпиадала мин үземдән белемемне тикшерәм. Һәм миңа бик охшай Олимпиадала катнашырга. Олимпиаданы язган сакта һәр сактагы кебек кабинетта сит кешеләр һәм ят әйберләр булмакка тиеш. Шуңа күрә ярышта укучылар ручка, бирелгән эштәр һәм 1-нче класстан тупланган белемдәре менән генә куллана ала. Ә информатиканың нинди эштәр бирелде, кыен булдымы? Мне информатиканан эштәр күп кенә булды, но меня еңел эшләү булды. Ә ни өчен һин информатиканы язырга булдың? Чөнки миңа кызык һәм мин теләйем компьютерларда, ноутбуктарда һәйбәт белергә. Гагарин кубогы Олимпиада декабрь аҙаҡтарына тиклем дауам итәсәк, һәм һуңынан инде зур, матур сара үткәреп еңештәрҙе билдәләйәсәктәр. Был Олимпиадала катнашҡан барлыҡ уҡыусыларға ла ҙур уңыштар, еңеү теләйбеҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, ә һеҙҙең мәктәп гимназияларығыҙҙа ошондай олимпиадалар үткәреләме? Ә һеҙ ҡатнашаһығыҙмы? Ошо турала ла беҙгә яҙып ебәрегеҙ. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.